Кичә генә егет булды ялан аяк шауып йөргән уламнар. Егет булып йөргәннәре бүген инде ир-атлар. Ир-атларның бик күпләре арадан китте инде. Бу дөньяны бушатырга көннәре җитте инде. Кичә генә киттеләр өлкән апалар, мин белгән ак әбиләр, үсеп җитте күз алдында елап яткан бәбиләр. Шыр белән шыр алышына гомер бик тиз үтәлә. Җир җимертеп йөргән ирләр бабай булды иртәдә. Кичә генә әле менә кичә генә шаярдык язмыш белән, кайберебез төкереп бирде, яшәдек ялгыш белән. Ә бер көнне язмыш килде, шаярдык, күлдек диде. Саубуллашыр кешең булса, хушлашта киттек инде. Озакканда кадерле кешең бәхилләшеп барырмы? Үзеңнән дә тәрбиялерәк уланнарың калырмы? Әллә инде азгынлыкта йөреп үтте гомерең, эши урлау, зина кылу булдымы соң шөгылең? Онугыңа мирас булып, анаң теле калдымы? Гырыф-гадәт җырыбызны күңеленә салдыңмы? Шулай булса борчылма син. Синең нәсел сүнмәгән, алар аны саклап бара, синең рухың үлмәгән. Кичә генә җир җимертеп, гөрләтеп йөргән идек. Юктан да кызыклар табып, шаяртып көлгән идек. Әнә берәү ишек шакый. Иш ачмасаң да керә ул. Ничек синең яшәгәнгә үз бәясен бирә ул? Кичә генә туган идек. Бик тиз үткән кичә ул.